Әгәр сезнең тормыш сәхнә икән, бу тормышның режиссеры да сез булырга тиеш. Шул ук хәл аш-су бүлмәсендә дә. Әгәр тәмле кулинар спектакль күрсәтим дисәң, шеф-повар роленә үзеңне куярга кирәк. Сәлам дуслар, ТМТV каналында тәмле көрәш тапшыруы һәм таныш булугыз. Бездә бүген кунакта уникаль һөнәр ияләре. Һәр төрле яктан да талантлы кунакларыбыз. Минем сул ягымда танылган телевизион алып баручы, дөрес әйттем бит, журналист, күп кенә чараларның режиссеры, сценаристы, пионерка, Башкортстан районы Илеш районы кызы Замира Раҗапова. Алкышлар монда, алкышлар. Гадәттә кулчалар, бөтенесе дә кулчалар. Һәм аның көндәше, ягъни минем уң ягымда, шулай ук бик талантлы егет. Режиссер, актер, сценарист, артист, укытучы, җырчы һәм чыпчын Казан егете Марсель Махмутов. Алкышлар. Марсель, сәлам. Хәерле көннәр. Так, бездә башта башлыйлар бүләкләрдән. Алып килгән зур бүләкләрегезне бүләк итсәгез дә тапшырсагыз да була. Я Замира. Зур дип әйттең инде булат, ләкин зур булмаса да, кичкенә булса да зур итеп кабул ит. Әйдәле. Шу бүләгемне. Бу бүләк кулдан эшләнгән эшләнмәләр алар бит инде һәр вакытта кыйммәтле булалар. Бу кухняда бик кирәкле әйбер, чөнки хәзер бит гарнитурлар бик затлы, бик мотор, бик кыйммәт һәм кайнар әйбер белән эшләткәндә кайнар әйберне куясың да бозыла. Һәм шул менә сезнең кухнягыз искитмәле, мотор кухнягызны бозмыйча, башка кунаклар килгәндә дә үзенең моторлыгын сакласын дип, менә шулай кайнар ризыклар астына куя торган. Кайнар. Рәхмәт. Кулдан эшләнгән әйбер бүләк сезгә. Элеп куйсагыз да була мотор иттереп. Башка кисәң дә була. Ну, мин башта бүген әйбер бар. Шуны башка китерәм, элеп куярбыз алар. Рәхмәт, зур рәхмәт чынлап та, яме. Сәламәт бул. Марсель. Әйдә, шаккаттыр әле без. О, шушы тапшыруның чыгарышыннан бирле минем даими шушы тапшыруны даими карып бара. Шулаймы? Даими сәлам. Базында махсус киштәсе бар. 99 елда япкан шушы помидорларны ул сиңа бүләк итеп җибәрә. Һәм сәламен җиткерә. Дәвани, зур рәхмәт яме сезгә. Без моны бик яхшы сакланган бу. Бу гел уксустан гына торадыр инде. Уксустан гына. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Киттек. Инде тапшыруыбызның шарты буенча, сез бирелгән ризыклардан менә монда нәрсәдер әзерләргә, хәстәрләргә тиеш дип әйтим әле мин. Һәм безнең тапшыруыбызның тарихында беренче тапкыр нәкъ менә стәл уртасына үрдәк пәйда булды. Үрдәк, әлбәттә, яшелчәләр бар монда, гөмбәләр, бәрәңгеләр, үзе күп тора, сыр бар, хәтта нәрсә генә юк. Хәтта тәмләткечләрдә. Пешерү осталыгы буенча Замира мин инде ышанып калам, син әлбәттә остарактыр дип. Шуңа күрә әйдә беренче шанс дип әйтик инде бирик без Марсельгә. Марсель әйтеп карасын, нәрсә пешерә белә икән ул. Гомумән Марсель ул Казан егете буларак кухняга керә бары тик ашар өчен генә. Гадәттә. Гадәттә яки нәрсә пешерә, хатын нәрсә пешерә дип пешереп кухняга. Һәм ашарга гына керәм. Бүген мин сметан белән үрдәкне пешереп карыйм духовкада. Сметан аударасың, тыгасың духовка, шул гынамы инде? Шулай гына. Әзрәк тузап җибәрәбез. Аннан алыга тапшырып. Һәм берәр төрле салатта. Син хатына салат турашасыңмы хит? Юк. Хәтта салатта турашны мин янда гына басып торам, җырлап. Син хатыны ни өчен асрыйсың хатына, Ни өчен асрыйсыз бу җигет? Куәт, дәрман устап торам хатыныма. Җырлап янында. Җырлап. Әйбәт икән, аңлашылды. Тавык белән эшмәтән һәм дә берәр нинди салат. Тавык белән эшмәтән һәм булган ингредиентларны бөтенесен бергә бутап, турап. Замира, син беренче ашап карарсың да аның ризыгын, яме? Мин әле бу тапшыруга бик кирәк. Замира, булмады моннан. Марсельдән. Син нәрсә пешерәсең, нәрсә әзерлисең? Минем эшләп караганым бар инде, пешереп караганым күптән. Үрдәктән нәрсә пешергәнең бармы? Менә мин монда нәрсәләр бар карап чыктым да. Гайн эшләрмен апельсин бар бит инде, апельсинлы соуста үрдәк ясармын дип уйлыйм. Алар салат бит. Салат. Менә сыр бар. Сыр кәрҗиндә берәр төрле салат. Карап карабыз процессе. Аңлап бетермәдем, теге апельсин белән үрдәк дип инде. Соус айрым ясала инде. Үрдәкне инде хәзер без аны китереп маринатлыйбыз, бераз куеп торабыз. Аннарсын апельсиннан соус ясыйбыз да. Духовкага сатабызмы? Юк, духовкадан алгач өстенә салып соусны. Шуннарсын килеп чыгарга тиешле. Я белмим нишләрсез. Уңышлар телисе килә сезгә.
вакыт дигән нәрсә бик артык күп түгел. Шуңа күрә эшне башларга кирәк, җиңсызланып. Һәм инде сезгә бу эшегездә ярдәмгә киләчәк әлбәттә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез хәтта интернет кибет ашада алырга мөмкинсез шулай. Интернетка керәсез дә, шалт иртәгә китереп бирәләр. Таба белән. Я, эшне башлык, кемнән нәрсәдән башлыйк? Турыйбызмы? Аны Шмәтәнгә батыр өчен башта турырга кирәктер, димме? Шулай. Әйдә, күрсәт инде булган һәм булмаган осталыкларны дип әйтик. Ә без дөресрәге мин карап торырмын һәм әгәр дә инде син каршы килмәсәң, мин бераз гына Марселгә ярдәм дә итермен инде бүген. Әле бар шундый төшенчә ирләр дуслыгы, ярдәмлеге, кызлар инде алар тумыштан пешерә белергә тиешләр бит. Марселя, киселмим әллә үзеннән үзе. Миңа да кәгазь кирәк менә. Карады сез бигрәк. Үрдәк каны. Сеңдерер өчен. Син миннән карап ясыйсың бай. Сметана дип сөйләде. Юк, карагыз, кара теге бер-берегездән карарга беркем дә кымачалык итмәй. Гомумән иң беренче тапкыр кухняга керүгез ул качан булды? Замира сезнең дип әйтик. Ашар өченме, пешерер өченме? Пешерер өчен әлбәттә инде, пешерер өчен. Инде 7-нче сыйныфларда мөгаен кызлар бит ошылай. Башлап торт пешереп карыйлар. Башта түгел. Торт ашарлык идеме? Ташларлык идеме? Хәтерлим, Дәвани миңа, бу кадәр май белән писек салгач тәмле булмый куйган. Нәрсә салсаң да тәмле була диге. Һәм хәтерләмим инде ашалган. Чынлап менә зур табын әзерләү, анда чакырып, анда өйдәгеләрне менәге килегез әле мин пешердем, ашап карагыз. Авылда безнең Дәвани аш-суга тирә-якка данлыклы аш-су остасы. Бит элек рестораннар, кафелар дигән әйбер юк бит инде. Чынлапмы? Чынлап, авылда менә шундый кеше электән үк менә хәзер дә бар авылларда бер аш-су остасы булган. Ашларга, җиртәләр, туйларга, йөртәләр менә мин Дәвани шундый кеше иде. Ул кеше менә шул синең Дәвани. Ул кеше минем Дәвани иде. Миңа шундый бәхет эләккәндер инде. Һәм менә шул аш уздыру миңа инде өйдән чыгып киткәч кенә андай мөмкинлек булды. Өйдә Дәвани булганда алай, инде теге токмаш кисергә бәлки өйрәндем инде мин. Аннары ашыгып. Киләмисең, кызым килә әле. Ничегенә син Дәвани исеме ничеге? Асма исемле иде. Асма абинең аныгы ничегенә токмаш баса кисә белмәсен. Юк, алай булмады. Бездә Илеш районында Илеш сандугач, Илеш гүзәл, Нәүрүз гүзәл дигән конкурс үтте. Мин шул конкурста катнаштым. Конкурс шартлары буенча төп шарт ул токмаш кисү осталыгы булырга тиеш иде. Сындыр син. Я, безнең инде үрдәгебез туралы бетте кебек, хәзер нәрсә кирәк сезгә? Нәрсә эшләтәбез моны? Миңа таба кирәк, хәзер табада бераз гына кыздырып алабыз бөтен ягында. Бөтен ягында. Һәм эшмәтән дә саласың, шулай бит? Юк, эшмәтәнне сразу салмыйбыз. Шулаймы? Ленсер беләсең син. Иң беренче майда кыздырабыз, тозлыйбыз, бераз гына борышлыйбыз. Рәхмәт. Тозлап кара, борышлап кара. Рәхмәт булат. Марсель, менә белмим нишләптер сиңа әтиң шундый тәрбия биргән. Улым Ират кухняга пешерергә керергә тиеш түгел, син беләсеңме? Шулай дигән. Ират эше түгел ул пешерү. Хатын кыз эше дип. Карале син ничек өйрәткән, тәрбияләгән, Шундый иратларны шулай. Бу дөрес сүзме бу? Ишеткән шундый имеш-мимешләр. Бу дөрес сүз беләсеңме? Мин кичкенәдән бирле әтине шулай күреп үстем, ул кухняга ашарга гына керә иде һәм ашап чыккач рәхәтләнеп рәхмәт хатын шәп булды бу дип кирип мактап ята иде. Менә шуны мин инде яшьтән бирле күреп үскән, шуңа күрә мин дә кухняга кермим. Пешерергә. Ой, карады. Мен хатын пешерә башлагач кухняда мин аннан ерак тора. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки минем өчен сюрприз ул. Нәрсә бу экранда? Бары тик исеңне эшләп ятасың диванда. Шәп икән карале. Менә Замира, син андый ирләр турында нәрсә уйлыйсың? Нәрсә уйлыйм, минем өйдә дә бот күтәреп дип. Өйдә дә нәкъ шундый хәл шулагач бер нәрсә дә уйлыйсы юк булат. Булат, минем хатынга бер җиргә китәсем килә. Ләйсән, хатыны Ләйсән исемле. Ләйсән, бүгенге минем монда ризык пешерүм. Бер нәрсәне дә аңлатмыйм. Мин алга таба да шулай ук пешермәячәкмен. Тантана рәвештә анд итәм дип. Миңа да бу мин мондый мишне бик аңлап бетермим. Син Бездә мәктәптә өйрәтмәделәр мондый. Юкмы? Өйрәнеп кал. Икесен дә кабызып бир. Мин хәзер салатка бәрәңгене пешерергә куясым килә. Хәзер. Булсын, әйемнән булсын. Һәм итне кыздырырга табаны куярга кирәк, таба кыза торсын. Кыза торсын, яраш. Менә шулай булачак бу. Киләштек. Замира.
Менә мин турадым хәл нишлисеңме? Тозлыйсыңмы? Бурышлыйсыңмы? Син башта табаңа бурыч сал, тоз сал, чесногыны бераз сыгып сал. Менә шул әзер майда кыздырсаң, икән син. Менә бит. Син исеңдә калдыр, яме? Шырна, мыегыңа ди, мыегың булмаса кулагыңа шырна, мыеклар үскәч, кире шырнап күрсәң. Сарымсак. Син ярдәм итә кара, аннан соң ахырдан кемдер аны кытамнарак чыкса. Курыкмыйсыңмы? Ашарбыз. Ягез безнең һөнәрегез турында сөйләшә башладык. Ул да булса инде режиссерлык һөнәре, бәйрәмнәр турында алу барчанлык һәм гомумән моның тарихы ничегрәк булды. Бераз гына мин беләм инде синең әниең 30 ел гомерен авыл клубында булырга багышлаганчылар бит. Мәдәният өлкәсенә инде. Һәм әйтәләр бит, алма алмагачындан ярак төшми диләр. Сездә бармы бу? Бар. Казанда алмалар. Бар. Һәм хәзерге вакытта Хәзерге вакытта менә пенсиягә чыкканына ярты елдан артык. Ярты 1 ел була инде. 1 ел була. 1 ел булмады әле. Ләкин аның ул эшләгән вакытта магайна вакыты күбрәк булгандыр. Хәзер Казан белән Чаллы арасында йөри бала карый. Бала карарга кирәк. Синең беренче менә сәхнәгә менә унчырак булды алайса менә. Аңлашыла ки, әни. Сәхнәгә иң беренче бингән көнне хәтерләмим. Бәлки җактан шактан ук булгандыр инде ул. Булай әни әйтә инде авыл буйлап Капка төбе сайын скамейкага басып, әбиләргә концерт куеп йөридер инде бит. Син. Монда Казанда аннан иң зур эшең синең иң беренче? Иң беренче зур эшем? Режиссер барак, сценарист барак. Иң беренче эшем мөгаен минем өчен зур эш булгандыр инде. Абай караганда бик зур эш түгел инде. Иң беренче камера тотып съемкага чыгу булгандыр инде. Иң беренче. Соңрак инде иң зур эш дип саныйм. Мине беренче тапкыр 2 сәгать Дәвамында туры эфирда эшләргә туры килде. Мен албарышлар беренче тапкыр албарышы булып чыгып, беренче тапкыр туры эфирда 2 сәгать эшләдем. Бу бик зур эш, ул бик әйбәт үтте. Чөнки шул тапшырудан соң менә бүгенге көндә Яңа Гасыр каналында эшләүче мәдәният дөньясында тапшыруы, ул марафон буларак кына уздырылган тапшыру. Шул көннән башлап бүгенге көнгә кадәр 10 елдан артык тапшыру булды. Синең җиңел кулыңдан дип әйтелгән булса. Мин генә түгел инде, иҗат төркемендә бик зур иде. Марсель, беләсеңме нәрсә? Менә мондый табагаймы? Сәне белән кергәнне күрсә, хатының сине белән ишетә, шул таба белән. Монда агач кашык белән кирәк шундыйрак яисә. Мизгилләрен күрсәтмәссездер бит. Ипләп кенә. Юк, әлбәттә күрсәтмәбез. Әйдә. Бисмилла әйттеңме? Бисмилла. Марсель әйтергә кирәк. Башта мәктәптә укыган вакытта йөргән театр түгәрәгенә. Театр түгәрәге түгәрәк инде. Ничегрәк да ул? Студиямы, вокалмы? Вокал, җыр. Җыр өлкәсендә шуннан 9 сыйныфны тәмамлаганнан соң кергән театр училищесына. Бик дөрес. Анда кем классында укыдың синең? Илдар Хайруллин. Илдар абыйым, так. Һәм Тәслимә Файзуллина. Анда булышабыз бергәләшеп. Сиңа бал алып бирсәңче. Май бытканыбызмы диләр? Дөрес. Так. Дөрес, рәхмәт Булат. Миңа үзегезнең тылсымлы суыткычыгыздан бал алып бирәле. Син каян беләсең аны тылсымлы икән? Карап барасыңмы әллә безнең тапшыруларны? Тапшыруларыгызны караганда анда ачкан сайын бөтен кирәкле бердә бар. Сиңа бал кирәк. Бал кирәк һәм бальзамик уксус бармы? Ничек булмасын инде, бездә бөтен нәрсә бар. Замира барсы да бар, син дигәндә. Менә рәхәтләнеп әзерләгәнә. Я Марсель. Таптым. Шуннан соң сине туры сәбәт бетермә, таныштырып бит бераз халыкка гына. Шулай бит. Укып бетергән дә аннан соң театраль училищене укып бетергәч, мин Абдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшьтанучылар театрына актер буларак эшләргә кирдем. Сиңа ул вакытта? Миңа ул вакытта 19 яшь иде. Һәм беренче ролең синең? Беренче ролем минем Маробатов. Кстати, мин нәшер ролен башкардым. Шулаймы? Мин булай гына әйткән, мин белмим. Бу турда укыганымда юк, ишеткәнемдә юк. Алдама була, син юк, шунда әйтә. 32 март дигән спектакльдә мин Баллыжан ролен башкардым анда бер сары төстәге бер мәче. Сары төстәге бер мәче. Шаласы кара мәчене уйлап буламас сиңа. Бу ялмыш чәчләреңне. Бел ашарга ярата торган мәче. Һәм хәзерге вакытта инде Марсель ул нигә өчен мин укытучы дип әйттем. Ул аның үзенең бар 2 курсы. 2 курс. Берсе 4-нче, берсе 4-нче чыгарылыш курсы. Алар быелны инде бетереп чыгалар. Икенчесе әле беренче курс кына. Аларны мин быелны җыйдым. Кайсы белән җиңелрәк? Дүртләр беләнме, бирләр белән җиңелрәк? Менә әле килде мәктәптән, кадәр авылдан да балалар, алар белән чирәк шитәсен. Дүртләр белән кызыграк, бирләр белән кызыграк, дүртләр белән җиңелрәк дип әйтер идем. Чөнки бирләр әле алар 15 яшьлек балалар, сабыйлар, алар
Тормыш күрмәгән. Менә иң беренче дәрескә килгәч укшарга нәрсә өйрәп торны өйрәтсең менә театрга килгән. Алар тикшереп аласызмы гомумән теге таланты буенча алар бит инде имтихан биреп керәләрдер бит инде. Әлбәттә, бер теге урамнан кергән балалар түгелдер. Бер урынга 10 кеше. Ага. Күбрәк шулай була, театраль училищеда. Без айлыбыз, үзләренең иң беренче әлбәттә һәр вакыт әйтә торган сүзем бар минем. Артист кешенең бары тик 10% гына талант булырга тиеш. 90% үз өстендә эшләү. Әлбәттә, эстрада артисты ул мустақил иҗат итүче, шуңа күрә аңа тагы да күбрәк үз өстендә эшләргә кирәк. Сезнең инде ул курс атала. Татар эстрада курсы. Татар эстрада курсы менә бит. Һәм иң беренче дәрестә мәсәлән килде ди. Менә мин килдем ди. Менә минем бар инде бераз гына 10% талантым. Тырышырга да мин әзер. Син иң беренче нәрсә өйрәтәсең аңа беренче дәрестә. Иң беренче дәрестә менә килгән чик танышасыңар белән. Так, мин сезнең укытучы. Так, мин сезнең укытучы. Өйрәттем чик. Иң беренче аларның ни өчен бу профессияны, бу һөнәрне сайлауларын мин алардан сорап китәм үзләреннән. Ничек инде алар дәрескә килгән сырын сиярчылардан сырага тиешле имтиханга килгәндә? Алар үзләрен киләчәктә кем булырга күрәсләргә килә. Бу бик мөһим әйбер. Чөнки кайбер студентлар беренче курстан 4нче курска хәтле җиткәнче инде уже үзенең артист буламы, юкмы икәнлеге турында икеләнә башлыйлар. Ни өчен? Чөнки бу бик авыр һөнәр, син моны беләсең. Һәр хәлдә укымасам да театральный. Әйе. Шуннан артист эше дип әйтү. Авыр һөнәр. Җавап бирделәр инде, менә артист буласыбыз килә. Әйе, шуннан соң без башлыйбыз иң беренче эстрада һәм гомумән безнең эстрада өлкәсе актерлык осталыгы белән бер бәйләнештә бара. Актерлар нинди мәктәп ала? Нәкъ эстрадачылар да шундый мәктәп. Алар да димәк спектакльдә уйныйлар, инде спектакльдә аларның булачак. Чөнки үзең беләсең, җыр җырлаганда да спектакль уйнаган шикелле мини спектакль кичерәсең җыр җырлаганда. Сез шунда кыз димәк аңлашылды. Марсель, моны әйләндерәсе юкмы? Әйләндерәсе шул. Әйләндереп карыйк әле. Әйләндереп, аннан соң шулай иттереп. Замира, синең 2 генә бәрәңге салышың. Салатка җитәр дип йөри, иш булсын иде. Әйдә, иш бәрәңге булсын әле. Без Марсель белән ашырга яратабыз. Безнең халык күп. Сыйлыйм әле сезне бүген. Сыйла әле. Замира хәзерге вакытта инде ул үзе режиссер буларак халыклар дуслыгы йортында эшчәнлек куяшы. Ничә ел син анда хәзер? 2 ел була инде, Алла бирсә. Так. Анда сиңа нинди вазифалар йөкләнгән дип әйтик без? Йөкләнгән, анда чаралар бик күп булып тора. Анда безнең төп чаралар ул менә гомумән Татарстан буенча безнең бит инде Татарстан буенча күп төрле милләтләр яши безнең Татарстанда. Бик күп төрле милләтләр. Беләбез. Чувашида, Марийда, Удмуртта, хәзер Әрмәннәрдә ничә кылы менә статистика буенча саннары белән. Статистикалар буенча мин уйлавымча чувашлар күбрәктер. Юк, чувашлар күбрәктер. Менә ничә төрле милләт яши Татарстанда, беләсезме? Ничә уйлыйсың, Марсель? Ничә төрле 100-гә якын. Син 100-гә якын, Марсель ничә? Әйдә, син ничек дип уйлыйсың? Мин 12 дип уйлыйм. 12. 173. Ха. Булат дөресрәк. 173 төрле милләт яши Татарстанда. Татарстанда гына. Һәм Россия күләмендә Татарстан менә шушындый күп төрле милләтле бердән-бер республика. Һәм алай гына түгел, аерылып тора дус яшәүче, милләт-ара конфликтлар булмаган, Алла сакласын. Дус яшәүче, юк, үрдәккә төкермәде булмас. Так. Шундый республика. Һәм әлбәттә аларның һәр халыкның үзенең йолалары бар. Менә мәсәлән, алар белән һәр берсенең чарасы бар, һәр берсенең үзенең бәйрәме бар. Менә ул һәр берсенең үз туйлары бар. Һәр берсенең үз туйлары бар. Кемгә баралар инде, Замирәгә баралар. Кирәк булса мин отышлырак. Шаярып әйтәм. Замира, һәм менә шул син әйтәсең бит 170 ничә? 173 халыкның милләтнең бармысың сездә дип әйтик, учетта торалармы алар сездә? Оешмалар. Бар, әлбәттә, 173 күк юк. Без әлбәттә 173 белән дә эшлибез. Бездә милли берләшмәләре бар 35 төрле милләтнең. Алар белән дә эшләргә кирәк бит, һәр җаен табарга кирәк. Әлбәттә, һәр милләтнең үзенең менталитеты, һәр милләтнең үз холкы. Ләкин Аллага шөкер, бик дус һәм тату яшәйбез безнең дуслар. Замира, мин күреп торам, синда бик кызыклы. Беләсең, инде соус ясам, biz күреп өлгермәдек. Бу ниндирәк соус, нәрсәгә батырдың син моны? Бу беләсезме, монда 3 төрле әйбер, имбир, бераз гына шәй калагы кирәк, имбир белән атып та калды әле. Бал, где-то менә якынча шул бер аш калагы бал кирәк, һәм аннары бер шәй калагы бальзамик уксус кирәк. Шуларны бутадым да бер консистенция барлыкка килгәчтен, үрдәкнең йомшак җирләрен генә кисеп алдым, сөйәгеннән аерып, һәм үрдәкне ите бик булмый инде аны. Аның менә шушындый бераз кисемтәләр ясадым. Хәзер без аны
маринадланган соң кыздырабыз. Кыздырганда бир аз гана мае агып чыгарга тийиш. Марсель, менин көзүм сеникине шакоп кашына чөп куя алайса, кызмый үрдөгүң парланып пишешет. Ишеттеңме? Исеңдә калдыр. Һәм теге хатының әгәр дә бер тапкыр шу кухняда, ну син керәсең бит миңа. Дип пишерсә, атын, истина шаның капкачын алайса, ул синең Кызмый. Кызмый. Матур булып. Стаканларга кирәк. Замира әйткән иде. Үзем беләсеңме, үзем шокланып басып торам. Ярап. Инде без хәзер күребез монда нәрсә килеп чыгасын. Син сатка керштеңме? Син бик булган җегет булып Мин моны холодильникка куям. Яхшы куябыз хәзер. Куябыз. Без моны куячакбыз суыткычка, бераз гына маринатлайна, аннан соң бер сәгать холодильникта торган. Бер сәгать торган. Безнең аны хәтле вакытыбыз юк. Без бүген бик экстренный гына 3 минутка куябыз аны суыткычка, чөнки TMTV телеканалында реклама. Biz hamon tege ish deymiz, ishlaymiz bunda, qizdiramiz, nasar pishiramiz. Sizning yol etganingiz bormi? Zamira, qachon sen so'nggi taqir yol etding? Ay yol. Mana 2 yil ichida отпуск berdilarmi rasmiy ravishda? Berdilar, отпуск beradilar, onsa sizda yo'q. Bizning bit o'zingiz bilasiz, bayramlar uyushtirib yurgachdan bizga yo'l nechik kina Kishniki tisil tugul endi. Kishniki tisil tugul endi. Qayda bizga ish yo'q, shu vaqtda biz yo'l tepib olirga ulguramiz. Lekin qish kuni menim uchun mana tavshong'isi endi. Men mumkinlik bo'lgan sayin. Yo'q shug'ullansin siyamlar. Men g'ajablandim buni tega. Tavshong'isi bilanman. Mana yoqinisha balaga 3 yosh bo'lsa, har 9 yosh necha yosh bo'ladi? 6 yil. 6 yillab Normal shuvasizmi? Bizdan qoladigan boshqa tog'lar bormi sendagi? Abzaklarga, Yongan tog'da shug'anim bor. Albatta endi. Yo'q, boshqa yongan tog'da shug'anim bor, albatta shug'anim bor. O'zimizning Qozon endi shusha. Qozonni bile kerak edi hozir. Yongan tog'lardan so'ng. Yongan tog'ning uzuni, daris, yostiq o'rinlari bor turlicha. Lekin menga shu Qozonnikida bir degan. Sen Marselni chek olatyapsan. Men yo'qlayim. Sul yiqi bilan sening yakshanba kun bo'laman endi u. Mening yakshanba kunni yo'qlay turgan kun. Bir 12 soat rahatlanib yiqinib baram. Yo'qlayman, ana o'qiyim. Yo'qlayim. Bu sening uchun eng yaxshi yo'l. Bu mening uchun eng shap yo'l. Albatta, oila bilan, qiz bilan. Hozir endi yo'lga borasan, sizda bor endi. Balanga kitoblar o'qiysizmi? Balama kitoblar. Mening balam bir yerga yillarga yarata. Men ana ko'proq yig'layman. Andan men turli kiylar qo'yib bitam ana. Ni uchun baletga bermaysan sen ana? Ha? Bu mening uchun bek og'ir tema. Nega? Bir qiziqli fakt, xotini baletga bergan bolasin. Bilaysan. Marcel yo'q endi mana oyoq turagan endi indi balet endi ul. Indi balet endi bizning qizimizdan. Aytali. Endi osanka, ul otlovlar, ulg'im. Pashka deysingmi? Ul bit endi qizlarga endi. Siz ularni pensiyaga yetaraq chiqqan. Murahat bin pensiyaga chiqsa o'zing tilagan ish bilan ishlaysan olsin. Kibit osha, yeysa bilan saatisi oshib beradi. Buna o'zining maktabini bildiraymi? Bilmayman. Men kerak deb o'ylaysan haligami? Mana sen ana. Olib boruvchilar Mana bit bergan bolasin xokkeyga. Xokkeyga bit, Bulat, xokkeyga. Senda xokkeyga bera olaysan qizingni. Kimni bergandir hali? Men uni bermadim, u o'zi. Bordi. Zamira, u bit chiqsin. O'zi meni yurtda. Sen kunga necha soat yiqasan, tushundirsin aytali. Men 6 da turam, 1da 12da 1da yotam. Necha soat bo'ladi? 5 soat endi. Jetami u senga? Jetmay, qo'ysin. Yo'q. Yo'q, anchik sen shu balansni kerak tuturasan sen, mana yiqqa jetmaganlik balansni deb aytib. Nechik tuturaman? Sen bilasan, u bitdagi kiyirin bir qachondir tortla da u bit Allah saqlasin. Qara nesa shu. Qara sen qara nesa shu. Ha, ko'rdingmi sen nesa ishlaganini? Sen anladыңмы Ramsa? Men qaytib ketayman. Sen bor jigit, yurma bunda. Sen jurlab tur, toshla bo'lishingni. Bu urdagini atda duxovkaga biz uni o'zib pishirib bitiramiz. Bo'ldi bu buni. Mana kiderdagi zohirali kelib tashqmasali. Üç katı tuğuli bulay bizi artık maktap taşladık dedik. Aldida sırını namda pişirdi de. Yani alıp koydum aliyam tabanı. Hem üzerine göre bir saat yasadı şulay bit. Saat kilip şuarga tiyiş idi. Yo'q, alıb qo'ymaydi bit, tağım sır qoldi bit. İki kerjin biz bit işev. Bizning operator va rejissyorlar manda bit bir qiliq bütün şey. Yani yop qaytasi bor bir sen deb qistirib. Xokkeyist degandan. Ul mana aytadilar, agarda blating bo'lmasa, agarda sening talantın bulsa da, bulmasa da deyip, agar bulat bulmasa, onda indir derecelerge erişip bulmay. Основной составка elegi bulmaydı da. Belki şulaydır, bizden hali основной составка жеткенше... Neyse, akbarslarga, nefteniklarga elegi bulmayan da deyip. Bizden hali ol tüp sostaf turunda oylarga ayırağıraq, lekin erterek eye. Lekin biz bugün bola, ol menim şundu yaşta, ol hali tüp sostaf turuna xiyalana indi, ol men şunda oynayışaqman, men manda oynayışaqman dep söyley. Lekin hali ol şundu yaşta, ol okşası turunda, onun mesela kariyerisi turunda oylamay, onun oynayısı kele.
Шынлап Ул менә бер сүз әйтәм, урысча сүз. Мен татарчасын ул сүзнең уйлап карадым. Менә ул одержимый. Хоккей белән одержимый. Ул ри. Ашаган вакытта да менә салфетка савытына, мәшин салфет савытына сөт капкачын кашык белән бер бетермеш үттереп хоккей ри. Я, Аразай, мен қарап тұрмын, сенің үрдәгің ішті екен анда. Үрдәк маринатлангандыр инде. Бәрәңге піше. Бәрәңге піше. Үрдәкләрдің заты ғалет, зиқарышы, шындай орсы келе башлады, шындай істері тәміне шыға башлады. Жылы яқларға болады заты үрдәкләріне. Үрдәгі шақ хаваларда деген жер білесің ме? Білеміз. Мына шыны қашығыз сіге бар сауытта. Білесің, онда шындай фирменный шеп сауыт береміз әлі. Шушы кисәкләрні қарыздырабыз. Бұл өзі пішіре тұрған, мұнда сен ал... Өзін баяна салсақ қайма аударсақ? Yok, alay salmayın, motorrak salı verdi. Әйде, моторрақ сал әлі. Көрсе дәлі үрдәкін салып көрсе. Аны қыздырып алабыз міне башта? Шулай, міне әлі ва. Замира, менің артымнан қабатлай, көресің бі? Бүтін нәрсен сен арнашы. Қыздырдым, ол да қыздыра, көресің бі? Білмеймейді, білмеймей кем жеңер екен бүгін мұнда. Ай. Замира. Сен өзің әйме? Түрлі милләтләр деп сөйлесең, милләтләр дуслығы деп сөйлесең. Өзіңе ең жақын кухня деп етек. Нендей милләт кухнясы сеңа бек жақын? Болмайм әлі? Була. Ойнар ма әлі? Әйттім, сен майында азат шында дейді, тәмілі бола май біле? Yok, керек түгіл май. Білген кісі секеледі, майы керек түгіл. Замира керек ме, жоқ ма, сеніңше? Меніңше, жоқ керек түгіл. Үрдәк бұлайды майлы. Анары сүт үсті сала екен. Сенің бейде әшметәнің бар. Анарысын ол тағыдан Силе бітірмәдің, қойсы кухня яқын сен ал өзіңе. Мен ама, кейфке қарап, түрліше бұла. Япон кухнясын яратасың ма? Нық яратам. Бақа ашағаның бар ма? Жоқ, бақа ашағаның жоқ. Жоқ. Сенің? Менің бақа ашағаным жоқ. Ашылай да сен нәрсе ашық қойсы кухня. Татар? Өзіміздің татар милли қысты бұйы, мантыйы. Менің төші пішірі манты. Көріне, әйбәт. Сәлем әйтсің мұда бұла қазіргі вақытта. Мақтап. Әби, сәлем. Затабыз ма? Таман затасы керек. Бәс ме, менің сізге... Әлі бәрәңгісінде... Сал бәрәңгісінде. Ішмәтен, ең бірінші ішмәтен. Ана қашық бар. Башта бәрәңгісі салып әлі. Замира? Башта бәрәңгі салып мекен, ішмәтен салып мекен. Бәрәңгі салып, үстіне ішмәтен. Мен бит аңлап бітірмән нәрсе пішірген сенің. Үрдәк білен ішмәтен. Ішмәтен ішінде үрдәк. Сен білесің мен ешеге. Сен қазір үстіне сүт үстін сал, бәрәңгіңді ойырым сауытта тағы сметаны. Әйде ойырым сметаны бір сауытта болсын, тәмлі бұла ол. Бір сауытта болсын. Ойсы болаттан сұра менен сұра. Әйде тәмлі бұла. Әрі сұрама сен. Ішмәтен салып. Таптың сұрар кіші, әйде. Әрі бір бұрыш тұз. Біраз ғана. Тұз. Эксперимент, бұрыш. Қазір бірәнсе. Бәрәңгіні тура да сал. Давай. Үстіне сатабынан батырабыз барысында. Тәмлі болашақ, Алла берсе. Орталығына ярамалайсың. Замирадан сұрап тұрған бұлабыз тағы. Дәрсе айтсыр о. Айтма. Өзі жеңер шені шыпыртқына өлінсәрі ше. Сен әткенде ең әйбәт ир кішілер. Дұрес, біз. Ең яқшы пішекшілер ерлер. Әмеде шыны айтмақ шейім сен, а? Нәмін Алай түгіл екенігін дәлелейді. Икеге әкесмен икеге әкесмен сызыр. Біраз ғана. Атор кет. Біз ана қазір тізәбіз мұнда. Бәрәңгі көбірек болсын, коллектив зор бейт. Замираның іш бәрәңгісі білен тамақ тұяды болесің әлләсе? Айтма. Бұлмай. Керекмей піше ол қазір, Алла берсе, тымалап пішіреміз жарым, қоплап.Ошынды шеп болашақ. Әлі үстіне ішмәден де салып жібәрді. Марсел, іштесің бе, ең яқшы берген Ең яқшы шеф-поварлар ирлер дегеш, сен барып пішірге үйренің деме. Яқшы. Бүгін пішіруің біздің үшін болса, үйренуің өзің үшін бола дегенде әзін айтқызылайбыз. Тұз артық көп керек түгіл. Біразына бұрыш қойдық сағын. Бұлай. Марселдің әтесі бұл тапшырыны қарамасын. Қарасы ғафу етсізін қарайды. Әти, сөзіңді аптырмадым. Әшмәтән. Сал. Ой, Замира қысырға керек ме десең ада бұл шығын дейсің бүтінней. Жоқ, джентльменнар. Ол қыздан қашық білән. Қойнар қызыр, неде, оттай қызарға тиіш. Аласында, ішмәсем нағып еттіріп. Әзірмәсі сылап, қарбесін. Ішмәтән азырақ мұнда. Бәлкім Замирадан алыр біз ішмәтән. Замира, сен ішмәтән керек ме? Сенеке. Меға ма? Біз сеңа берем замансың, қайтарып. Жетмей мәлі сіздің? Жетмей бізге біраз ғана. Меға біраз салатқа қалдырсағыз? Меға біраз салатқа Қалдырабыз. Сенеке де болашақ. Мен сізге қазір бір емтихан әзірлеп қойдым. Сіз битінде мына бәйрамдар алып барасыз, шылай бет.
Бәйрәмнәрдә кунаклар чыга бит анда төрле конкурслар. Оештырасыз бит инде. Шунда бит тапкыр булырга кирәк. Тапкырына җавап бирергә кирәк. Төрле сорауларга. Шуңа күрә хәзер мин сезгә сораштырып бирәм. Кайсыгыз күңеллерәк, кызыклырак җавап бирә? Мин бушлай. Беренче булып табаны шуңа бүләк итәм. Марсель пешә, мин кайтып китәм хәзер алайса. Булды, Марсель. Менә хәзер бисмилла әйтеп, мин үземдә нәрсә килеп чыгачак мондаймы? Миндә. Аны каплап. Озатырга кирәк. Томалап пешкәндә шәбәрәк пешәчәк. Булай матур әйме? Фотога төшерегез әле безне. Марсельнең үрдәген без озаттык. Җылы якларга, бик кайнар якларга озаттык. Синекен озатабызмы? Аныкын 250-гә озаттык, чөнки пыяла белән капланган. Менә кыздырып алдык без моны хәзер менә шундай алтын су төскә кереп, тәмле, аппетитный төскә керде. Без моны хәзер шулай килеш мишкә тагратыйбыз. Бу хәзер тагда кызарга. Бу безгә ашарга түгел, ишнәргә җитәчәк. Күреп хузурланырга. Бу романтик кичке аш өчен бу. Мәсәлән, шулай бит. Порциясы шулай дип әйтәсең кирәк. Юк, үрдәкнең йомшак җиреннән алсаң шул аз була инде ул. Без бит инде аны сөяк кимерергә яратсагыз, сөяге белән атыгыз бергә ди. Бисмилла. Истин капламый дирекме фольга белән? Юк әле, бер 10 минуттан соң каплыйбыз. Аңлашылды. Булатны. Я синең инде эшләрегез калды хәзер, әйтегез әйдә. Мин хәзер гарнир ясыйм. Так, кыздырасы бер дәрбәттә бит инде монда. Бик төрле тәмләткечләр бар. Шуларның миңа бирәле яшел төстәгесе кирәк миңа. Юк, куркума түгел, юк, куркума кирәк. Менә тә яшьмә бавыштагы яшеле. Бөтенесен дә бирәм, Замира синеке. Рәхәтләнеп куллан, яме. Менә нәрсәләр икән бу? Рәхәтләнеп куллан. Мин сезгә инде син салатма калды бит монда хәзер. Бер имтихан әзерләдем. Сез әлбәттә бик җитди сораулар бирәм. Сез тиз генә, хәзер сез беләсезме? Бәйрәмдәге кунаклар ролендә. Беренче сорау, нормаль кешене, гади кешедән нәрсәсе белән аерылып тора? Нормаль кеше нормаль сораулар бирә. Гадилеге белән аерылып тора. Нормаль кеше нормаль сораулар бирә, аңлашылды. Уян. Ни өчен бөтен бала поликлиникаларында айболит сүзен сурәтен куялар? Ул бит ветеринар. Юк, шуңа игътибар итәм барымы? Поликлиникаларда айболит, ул бит ветеринар. Соң балалар өчен бит инде ул, ничә әйтим, балалар зурлар шили дип уйламый, алар өчен бит инде шунда мәчеләр шили, куяннар шили шуны. Балалар хәзер айболитның кем икәнен белми. Юкмы, аңлашыла. Минем бала белми дигән син. Әйттек. Ни өчен хайваннарны ярата торып, вегетарианнар аларның бөтен ризыгын ашап баралар? Чөнки бер кайда барып булмый, ашарга туры килә. Ашарга кирәк. Аңлашылды. Кансыз кешедә ничә литр кан була? Кансыз кешедә гомумән кан булмый. Замиранчы гыйле, Замира бик җитди була. Анда күп була. Ул кансыз кеше ул бит инде кан җитми бит, һаман җитми, мин кыз анда күп була. Кан җитми. Ул бит шуңа кансыз дип әйтелә, ләкин Карап. Соңгы сорау түгел. Ират хатын кызны куянын дип әйтер алдыннан үзендә нәрсә тикшерергә тиеш? Нәтиҗә син сорый әле. Нәрсә тикшерергә? Ират хатын кызны белән куяным дип әйтер алдыннан үзендә нәрсәсен тикшерергә тиеш? К хәрефенә башлана. К хәрефенә. Үзенең сарык түгел, юкмы икәнлеген тикшерергә тиеш, беренчедә. Молодец, кызык сорау. Үзенең К хәрефенә кәҗә түгел микән? Йо, кәҗә түгел. Бу хатын кызга кәбестәсе җитәрме икәнлеген тикшерергә тиеш. Куянга инде дөресрәге. Һәм соңгы сорау, кешедә иң соңгы булып нинди тешләр барлыкка килә? Нинди тешләр? Сөт тешләре. Иң соңгы булып. Молодец. Искусственный ясалма тешләр. Сөт тешләре дисәң. Сөт тешләре чыга бит инде. Картайгач. Ничә бал кайсына ничә бирәбез, Кайсы җиңде бу? Минме, рәхмәт. Сезгә рәхмәт дуслар, мин монда тизгә тамашачылар белән аралашып алдым. Алып баручы дигәннән Замира инде безнең төрле проектларда оештырып җыри инде ул. Әле тиздән эшләр барамы? Теге проект кызып бара, анда инде моңарчы күрелмәгән әйберләр күрсәтәбез дия. Әллә кайлардан әллә нинди артистлар чакырып бетердек. Гомумән кызык булырга тиеш, Аллаһы бирсә. Ул безнең концепт кына түгел бит. Ул безнең бүтән алып баручыларны бер сәхнәгә җыярга тырышабыз. Беренче тапкыр бу тарихта. Беренче тапкыр шулай бүтән алып баручыларны сәхнәгә җыябыз. Аннары соң бик күп шоу элементлар, кыскасы күлмәкләр күрсәтәбез. Кыска күлмәкләр күрсәтәбез ди. Юк. Ашатабыз, эшертәбез. Алар да булачак әлбәттә. Уңышлар. Булат, минем ирләр салатына күз салып алалар. Син мондый салатны күргәнең бармы? Мондый зур кисәкләр белән беренче тапкыр. Салат нәрсәдән гыйбрәт? Бу салатта нәрсә бар, шуны турап, шуны булгатып, матур иттереп
Ләкин теге шишигендерне генә туры күрмәй, яме? Yok, anısın turanı. Һәм шигенбә кирәк түгел. Әйтсә? Yok, кирәк түгел. Уйлама ул турыда. Алып баручылар бәйрәм дигәннән бүген чынлап зур бәйрәм безнең инде Рәсәйнең баш каласы Мәскәүдә безнең алып баручыларыбыз да инде хәзер сыңгыр репетицияләрен ясап сәхнәгә чыгарга әзерләнәләрдер дип уйлыйм, чөнки Мәскәүдә бүген Татар җыры фестивале аның 5 еллык юбилее анда. Әлбәттә инде эстрадабызның иң мәртәбәле җырчылары, иң популяр җырчылар, иң матур җырларын башкарачак Мәскәү халкы өчен. Билетларны сез дуслар Кремль дәүләт сарае кассасыннан һәм концерт.ру сайтыннан шулай таратучылардан да алырга мөмкин. Сез аларның телефоннарын сез хәзерге вакытта үзегезнең телеэкраннарыгызда күрәсез, хәзер үк шалтыратыгыз. Мин әле беләм, сез теге талантлы исемне мактадым да, бит әле сез әле талантлы дигәннән җырлыйсыз бит әле сез. Шул? Бер куплет җыр. Хәтта Замира Рәҗәпова да хәзер теге калышмыйм дип Хәбитне шунда тренд китте, бөтен кешеләр җырлый. Хәтта мин дә җырлыйм инде хәзер. Замира да җыр яздырып. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырлыйсың диләр. Хатын арбасында барырга рәхәт. Күңелле. Җырлый. Жайлы. Җайлы Замира. Син дә җырлыйсың бит инде башкарасың. Хәтта Айдорда да бар түгелме аны? Җырлыйм инде. Ничек җырлыйсың? Нилектән килеп чыкты ул, а? Бип тә карадым, җырлап та карадым, сөйләп караганым юк ие. Шулай килеп чыкты, инде сөйләшү буларга туры килде, җырчы биюче килгән чыгып калды. Җырламыйча, мин дә аны җырлыйдыр, әни җырлыйдыр. Без инде бөтен кеше җырлый, җырламыйча. Ничек мин генә җырламыйча калам? Мин җырламыйм инде, сез нәрсә тормас. Ләкин мин үземне җырчы дип санамыйм. Айдалыйса сезгә менә бирем, алдагысы. Куй әле шул пычакны, бары туры белмисең. Сез ваклап утырар. Монди помидорлар янына, монди ваклана куймар. Зирик кисе бу туда салмый. Деликатес, мısır. Бу салатка мисың? Әйе. Алар риксәкләр белмим. Утырып башларга кирәк. Ике кыздан бер дуэт әйдәгез. Дуэт? Бер дуэт. Әйдә, шундый менә сезгә бирем. Менә сезгә килде, менә сезне килде монда хәзер нигез, продюсерыбыз так. Әйдә, җырлыйбыз. Менә 10 секундтан Йолдызлардан йолдыз атылганда, очрашканда көннәр төн белән. Бу дөньяны белгәнемнән алып, синең барлыгыңны мин беләм. Синең барлыгыңны мин беләм. Син кайда, мин шунда Заһирам. Ерактан эзләгән якыным, йөрәктә кабынган ялкыным. Син кайда, мин шунда Залия. Юлатасыз бит. Oldu. Гафу, тональность дөрес алмадым. Кул Шабыйгали барыбыз да, менә кемнәр монда бар, чынлап та бу сез әзерләнеп килдегезме әллә? Ипи тотып ант итәм, мондый бер турда мин алдан әзерләнмәделәр. Мин уйламаган алар дуэт башкаралар дип, һәр хәлдә башкарсалар да бу җырны түгел дип, мин бөтенләй башка нәрсә әйткән. Каян килеп чыктылар, сезне сәрипти ясап килдегезме әллә, а? Юк инде, без җырлыйбыз дип уйлап, без җырчы түгел, без сөйләүче. Каян булды? Экспромт. Әзерләнгән арасы. Яхшы дуслар, инде менә күреп торасыз. Ярый әле безнең спонсорыбыз бар. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы Ачык акционерлар җәмгыяте инде әзерләнгән әлеге кәч төрләрдә, табаларда кәч төрләрдә әзерләнде инде бүгенге ризыклар аларны кабып карыйсы гына кала. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез хәтта интернет кибет аша да алырга мөмкин. Зур рәхмәт кабаттан безнең спонсорыбызга. Ниһаят, ул момент, ул тәмле мизгелләр килеп җитте. Минем тапшыруда иң яраткан момент дип әйтәм, ул да булса дегустация. Әлбәттә, инде ул дегустацияны мин үзем ясыйм, ашап карыйм. Кайсыгызныкы тәмле, кайсыгызныкы чи, кайсыгызныкы тузы юк дигән шундырак. Җирчәләр кемдер, җиңде дип әйтеп, бүләк тапшырабыз, кайтып китәбез. Кемнән башлыйбыз? Юк, әйдә синекен калдырыйк әле, кара. Без карагыз, нинди матурлык, син Марсель күрдеңме? Нинди кызурлык монда? Күрдем. Бу бит шул. Башта куып карарга кирәк. Синекеннән башла. Минекеннән башлап, Синең салатыңнан. иң беренче ирләр салаты. Ни өчен ирләр салаты инде әйтеп киттем. Монда барысы да бар, бөтен ингредиентлар.
тәмле булмаса да, тәмле дип ашагыз булат. Бата бу ерләргә. Йо, нормально. Ашарлык бит. Бу Марсель гомерендә беренче салган салат. Шуны истәп тора кирәк булат. 75 яшенә җитеп беренче тапкыр салат ясалый син. Мин Марсель җиңеп чыкса да, аңа беренче урын бирсәгез дә, мин риза гына булачакмын. Марсель, Исеңдә калды бу сүзләрне. салат ясарга була сиңа. Бу сертификат үзем бирәм. Сертификат үрдәк дип атала. Сертификат үрдәк. Ай, так. Сертификатын тотып карыйга үрдәген. Маганы өчен ул биредә Сертификат өчен монда биредә пәйда булды. Шулаймы? Татам, монда музыка уйнарга кирәк, туш бармы? Бак. Ай. Бак син монда бак дип. Бисмиллахиррахманиррахим. Беренче тапкыр гомерендә. Марсель җиңдеме? Марсель булган бит бу, дус. Ләйсән, иштәсеңме? Менә Марсель бик курыккан бәрәңге пешмәстер дип, әйме? Марсель, әгәр дә каплап пешерәсең икән, 20 минут торса, теләсәң инде бәрәңге илешнеке буламы ул, казан ноктасында пешкән бәрәңге буламы, я үскән бәрәңгеме? Ул пешә. Ничексең? Туз бераз гына сәрә кирәк, абыдай бик яхшы менә. Ну, үрдәк ул, ого. Булган бу Замира. Молодец. Утыр эшле дип. Шаяртма. Так, Замира. Ну, синекенә кагылырга да куркыныч ничектер. Куркыныч түгел инде ул. Силан. Кайсынан башлыйк? Салаттан башлыйкмы? Син сөйлитер, бу салат ниндирәк салат нәрсә бар монда әйдә. Бу Син ал әле берәр чәнечкең бар синең әйдә. Син якап кара, я. бу инде сыр кәрҗиндә салат дип атала. Мин инде стелдә менә тәмле крашын инде ризыклар бирде, барысын җыйнаштырып, салат ясадым. Әлеге салатка ни дисем? Кәрҗин исеме? Кәрҗин салаты. Кәрҗин салаты. Аярыманың бераз инде менә. Әлбәттә, ул сыр бит аны ашарга кирәк. Саны бүлеп албашагыз. Ашагыз булат. Замира. Була син аңламыйсың да, минекенең тәмлерәк икән. Күбрәк аша инде. Син Марсельнекен күбрәк зур итеп калып ашадың. Марсельнекенме? Ашарга туры килде инде, ул миңа 500 сум акча бергән иде, булат. Нәрсә булса да аша. Дип. Искиткеч ул күрдеңме, телсез калды. Теленет чөнки минем тәмле берләр ашаганым бар, мин моңа инде минем иммунитетым әйбәт. Тәмле карашап, минем теге телем йотылмый хәзер. Башта авыррагы. Бу үрдәкне йомшак итен генә кисеп алып пешерелгән үрдәк. Цитрус үзем менә мин, яме, үзем менә карамам дип үзләр белән. Мөсен мин үзем менә. Цитрус ризыклары күп булганга күрә, апельсин соутындагы үрдәк булгач, мин үземчә тропиканка дип исем куштым. Әле генә уйлап чыгардым. Күрдеңме? Исеме юк моңа кадәр. Илеш тропиканкасы бу. Башкорт. Соусына маны башамынса алма, гарниры алма. Я. Бunda тагын бераз калды. Исе, монда бит. Бу бит ресторанда утырган кебек. Марсель, аша үзенең үрдәгенә. Яхшы. Алмасын ашап караган. Алмасын ашай, алмасы. Менә калдырсың әле булат. Бәяр, килерсең иртәгә, яме. Кыздырылган алма. Алла кабс. Ничексең? Соңгы вакытта мондай тәмле баллы Ит. Ашаганым юк иде. Баллы ит һәм балыклар дим, алмалар телләрендә бутала башлады. Каушаудан. Икесен дә күтәр. Марсель гафу. Күрдеңме, Марсель гафу ит. Ләкин тәҗрибә һәм тагын бер кат тәҗрибә монда инде үз эшен эшләделәр. Замира, син абсолют чемпион дип әйтәсең килә. Ничек кенә булмасын. Ләкин дә бу синең арагызда дуслыкка берничек тә тәэсир итмәстер дип уйлыйм. Чөнки бүген шундый тарихи тапшыру булды. Чөнки тапшыруда бер тапкыр да бер нәрсә әзерләмәгән җегет пешерсен әле. Минем синдә бер дә шигендә юк, уңайсыз да булды инде синдә кыйнап атырга тиз генә. Ну шулай да. Гафу ит, Марсель, өйрән, яме. Әйтәм, менә бу безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара металл савыты заводы ачык акционер җәмгыятьтән әлегә искиткеч кәчтрүл Замира синеке. Марсель, әлбәттә. Әлбәттә, сиңа да ул бүләгебез бар. Син инде хәзер кулинариядә беренче үзеңнең ныклы адымнарыңны ясый башладым. Ну, ныклы булмаса да адымнарыңны ясый башладым.
Шуңа күрә бу эшеңдә туктама. Ярдәмгә килсен безнең әлегә бүләгебез. Спонсорыбыздан яме сиңа ярдәмгә. Һәм әлбәттә инде кайчандыр безне кунакка чакырып, менә мин үзем турадым, үзем пешердем дип сыйларгасың. Көтәбез ул чакыруны. Инде безнең тапшырыбыз ахырына якынлашты. Теләкләрегез булса, менә сезгә 10 секунд вакыт. Эфир киңлеге сезнеке. Рәхим итегез. Кайсыгыз башлый? Марсель башласын, Ираклы. Әйдә, Марсель. Ләйсән. Хатыны. Уңышлар сиңа, җаным. Бу сиңа. Булды аның айы. Монологы шул иде. Мин нәрсә әйтим? Мин дә әйтәм инде алай булгачтан. Ярар, җаным. Менә тагын бер таба булды. Рәхәтләнеп пешерәчәк. Әйе. Әгәр дә сиңа калып кайтсам, син беләсең, нәрсә белән мин сине каршы алачагымны дип истәп тә куйсам. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шуның белән тапшырыбыз тамам. Зур рәхмәт безнең тамашачыларыбызга. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV каналыннан һәр даим күзәтеп барыйк. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Сау булыгыз. Пока-пока.